Мин бәхетле була алмам. Хикәйә. Гөлнур Сафиуллина язган. Гүзәл Яппарова укый. Кызым, калдырма мине, калдырма. Уянганда бүген тагын күзләрендә яшь иде Ләйсәннең. Инде 3нче тапкыр бөрек төш күрә. Шундый куркыныч төш. Бу төш күргән көнне Ләйсәннең берәүгә дә күтәрелеп карыйсы, бер кемгә дә сүз дәшәсе килми. Җандагы шум кичкә табагына тарала төшә. Анда да бөтенләйгә түгел. Күңелдә әллә нинди бер тынгысызлык, нидер булар, нәрсәнедер югалтыр кебек. Хәер, нәрсә югалтасы билгеле инде анысы. Тумаган баласын. Әнигә ул бер кайчан тумаячак шул сабыйга өзгәләнеп, калдырма дип ялвара. Менә шунысын аңламый Ләйсән. Алар имеш икәү урман эченнән баралар. Урман ямь-яшел, төшендә үк юрап та куя Ләйсән. Яшел төс бик тиз булачак хәлләргә. Әнисе гел шулай ди. Куе үлән эченнән атлыйлар. Алдан юл салып олы кеше барырга тиеш бит инде. Ә монда киресенчә, беренче булып кызы Алсу атлый, ә аның артыннан ул бара. Кая баралар? Анасын белми Ләйсән. Шуның өчен төш бит инде ул. Бара торгач, әллә урман койланды, әллә көн кичкә авышты. Кинәт караңгыланып китте. Бер агач төбендә ялгызы үсеп утыручы ниндидер чәчкә күреп, шуны карарга дип тукталды Ләйсән. Куе урман ешлыгында, кояш та төшмәгән җирдә бердән-бер ап-ак чәчкә. Сабагы да кыска, чәчкәләре дә бик вак. Әмма шундый матур. Мин караңгыда бу чәчәкне ничек күрдем соң әле, дип гаҗәпләнеп уйлый Ләйсән. Аннан үзенә үзе җавап бирә. Төш бит бу. Төштә шулай була аладыр, күрәсең. Алсуна өзеп бирсен әле, аны куандырсын. Кызым. Төш сайын шулай. Ләйсән башын күтәргәндә, аның янында гел бер кемдә булмый. Кызы әнисенең туктаганын күрмичә алгарак китте микән әллә? Кызым, Алсу, син кайда? Үләннәрне йырып Ләйсән йөгерә башлый, әмма күпме генә йөгерсә дә, алда кызы күренми. Юк, Алсу, бер кайда да юк. Кызым! Ни кадәр генә ашыргаланып кычкырса да, урман аңа гел тынлык белән җавап бирә. Коточкыч тынлык. Хәтта яфраклар шыбырдавы, кошлар кычкырып куюы да ишетелми. Мин аны башка күрмәячәкмен, дип үзгәләнеп уйлый Ләйсән. Бер кайчан да күрмәячәкмен. Үземне генә калдырма мине, кызым, калдырма. Кинәт Алсуга дип үзгән чәчәге искә төшә, ашыгып учларын ача. Йөгергәндә учларын шундый каты кыскан, нәфис чәчәктән бер ни калмаган. Моны күргәч Ләйсән тагын да катырак елый башлый һәм күз яшьләренә буылып, шул урында уянып китә. Монысы да кыз димәк. Карынындагы бала төшенә шулай Алсуы булып керә бугай. Ире, малай тапсаң бер хәл әле, ә кыз булса, дип юкка әйтмидер. Кызык бу ират. 6-7 атналык яралгының кем буласын Ләйсән кайдан белсен соң инде? Ләйсән бу яңалыгын иренә иртәнге чәйне эчеп утырганда җиткерде. Кичтән әйтермен дип уйлаган иде дә, ул эшләрен бетереп, урынга килеп ятканча, ире гырлап, йоклап киткән иде шул. Бер уятырга дип тә талпынган иде, аннан тукталды. Аның «Кирәкми» дигән сүзен ишетүдән курыкты бугай. Ә иренең иң беренче сүзе чынлап та шул булды. «Кирәкми, төшер». Хатының күзләренә мөлдерәп яшь тулуын күреп өстәде. Әле мине гаепләмәкче буласыңмы? Сокланырга идең. Әйттем бит инде, миңа башка бала кирәкми. Монысын да үстереп аякка бастырсак та җитәр. Җитмәсә тагын кыз алып кайтсаң, әни дә бердән артык бала кирәкми диде. Ире абортка дип өстәл өстенә акча ташлады да чыгып китте. Чыгым ясап йөрисең миңа. Шундый ачу белән әйтте, хатын куырылып куйды.
Яратудан яралган жан түгел, бәлки бу баланы төшерүе хәерлегә генәдер. Үз уеннан үзе куркып китте. Ул суына иптәш булыр дигән иде бит. Миңа да сеңлекәш кирәк, дип күптән сорый кызы. Ләйсән инде барысында сынап куйган иде. Бала киләсе елга җәй башында туачак, ә кызлары көзен мәктәпкә керәчәк. Алсу 1нче сыйныфка барганда, әнисе димәк өйдә утырачак. Башкалар дәресләр күп бирәләр дип зарланалар. Кичкенә бәби йоклаганда, кызы белән икәү утырып дәрес әзерләрләр. Акча көне буе өстәл өстендә ятты. Ул көнне эшкә бармады, кибетен ачмады Ләйсән. Камил тагын тавыш чыгарыр инде. Тик аңа барыбер иде. Телефоны әллә ничә шылтырады, аны да алмады. Районнан машина ипи китергәндер. Ярар, килсә борылып китәр әле. Бүген ипине күрше урамдагы кибеттән барып алыр халык. Ярты көн урын өстендә унады. Йылады да, йылады. Әни дә бала кирәкми дип әйтәде бит. Һич югы шул сүзне әйтмәсен иде. Бала алып кайтыргамы, юкмы дип, ир белән хатын икесе генә хәл итәргә тиеш түгелмени? Хәер, кайнасына үпкәләве бик урынлы түгел. Килененең улын яратып тормавын аңлый, белә бит ул. Әни кешедән моны яшерә алмыйсың. Әни, тор инде, ашыйсым килә. Мультфильм карап ялыккан иде бугай кызы. Алсу килеп дәшмәсә тагын ятыр иде әле Ләйсән. Ире кызыннан товардан әйләнеп кайтканчы урыннан да тормас иде. Өйдә әпи беткән икән. Кызарып шешенеп беткән күзләре белән ипигә барып булмый бит инде. Резида кибетендә ипи барды барын, әллә Алсуны җибәрәсе инде. Зур бит инде ул. Бер ипи генә алып кайта ала. Кызы кибеткә сөенә китте. Әтисе кичен ишектә күренүгә шул яңалыгын җиткерергә ашыкты ул. Ә мин ипи алып кайттым, бер үзем, иртәгә тагын барам. Камил аны ишетмәде дә бугай. Кибетне ачмагансың, нәрсә, миңа кибетче эзләргәме? Юк, иртәгә ачам. Кибеттән баш тарта алмый Ләйсән. Бер ничек тә баш тарта алмый. Шул кибет булганга гына яши дә бит ул. Сәбәбен үзе генә белә. Һәр кич эштән кайтышлай аның кибете янында бер машина туктый. Көн сайын бер вакытта, 6:20 минутта. Кичке 5 тулуга Ләйсән инде сәгатькә күз төшерә башлый. Компьютерын сөндергәндер, ишеген ябып чыккандыр, машинасын кабызгандыр. Таудан төшәдер. Менә хәзер күпердән чыга да, алар урамына борыла. Әнә машина тавышы инде ишетелә дә. Хәзер ишек ачылачак. Ул ишекне ачып керүгә аларның күзләре очраша. Ни бары бер мизгелгә. Аннары икесе дә күзләрен бер-берсеннән яшерәләр. Бигрәк тә кибеттә берәрсе булса. Миңа бер ипи инде Ләйсән. Урамның аргы башындагы кибет яныннан узып китеп көндә Ләйсәннекенә туктый. Резидада да шул ипи инде югыйсә. Бер ипи Ләйсән. Әйтеп тормаса да була инде, белә бит. Башка бер нәрсә дә сораганы юк. Кибеткә нисе йөри аның. Кирәк әйберне ул алып кайтадыр. Ләйсәнгә кермәй, аны узып, ерак кибеткә китә. Кичерә алмый. Ул кичерде, күзләре булай якын итеп карамас иде югыйсә. Әнисе юк. Аның аркасында дигән сүзен дә ишеттерделәр. Ләйсән Хәдичә апаны аңлый, шуңа да үпкәләми. Нигә кичерергә тиеш иде әле ул аны? Үзен үзе дә кичерә алганы юк бит әле Ләйсәннең. Раил армиядан кайтырга 3 ай гына калган иде инде. Икесенең дә көннәр санаган чаклары. Тагын 100 көн калды, 95 көн калды, 90 көн. Көннәр азайган сайын сагыну гына зурая бара. Ләйсәнгә ул көнне автобустан төшүгә классташы Камил очрады. Утыр әйдә, алып кайтам. Шактыйдан очрашканнар юк иде инде. Камилнең машина алганы ишеткән иде анысы. Көн матур, район үзәге белән авыл арасы 5 кенә чакрым, 2 араны җәяү генә үтәргә теләгән иде ул көн Ләйсән. Нигәдер ялгызы каласы килгән иде. Бер баш тартыйммы әллә дип тә уйлаган иде дә. Аннан утырырга булды. Берәүнең яңа машинасы белән мактанасы килә бугай монда. Юк, барны сөйләшеп кайттылар, нәрсә сөйләшкәннәре дә истә калмаган. Урман күленә быел пара кошлар килгән бит.
Күрәсең киләме? Килә. Авыл башына кайтып җиткән машина урман юлына борылды. Килеп туктауга машина ишеген ачып, күл буена йөгерде Ләйсән. Аккышларны болай якыннан күргәне юк иде әле аның. Раил кайтуга аны да монда алып киләм. Раил турындагы рәхәт уйларын бүлделәр. Камил аны арттан килеп, әллә нинди бер дуамаллык белән кычып алды. Кара, нишлисең син? Җибәр, Камил. Башта ул аны шаярта дип кенә уйлады. Тик кулларын ышкындыру егетнең уенда да юк иде. Син минеке булырга тиеш. Син барыбер минеке булачаксың. Сине классташың көчләячәк дисәләр, бер кашанда ышанмас иде Ләйсән. Булмаганны сөйләмәгез, классташлар туганнар кебек бит алар, дип кычкырып көләр иде. Раилне яратканын белә торып, бу эшне кайсы эшли алсын ди. Ләйсән яңа чыккан яшел чирәм өстенә бөгөрләнеп ятты да, шытырдатып күзләрен йомды. Шул аккышлар күз алдында бит. Шулар алдында. Тур, җыен, кайтабыз. Син барыбер минеке булырга тиеш идең. Раил аркасында гына моңарчы яныңа бара алмадым. Урлармын дип тә уйлаган идем. Раилнеке булып калгансыңдыр дип курыктым. Юк икән. Елама, мин әйләнәм сиңа. Елама иде Ләйсән. Ул яңа гына булган хәлдән соң өнсез калган иде. Үзе белән ни булганын аңлагач, никадәр күз яшы түккәнен исә үзе генә белә. Раил армиядан кайтканда ул инде Камил хатыны иде. Аның бу адымын берәү дә аңламады. Әти-әнисе дә, апасы да. Авылдашлар өчен Камил белән аның туе көтелмәгән бер хәл булды. Кеше сөйләде дә тынды. Әйләсенгә шушы бәхетсезлеге белән килешеп, гомер буе яшәргә калды менә. Сирен берәүгә дә ачмады. Буласы булган. Кемгәдер аны белгертүдән ни мәгънә? Ул инде шунда, күл буенда ук хәл итте. Бу килеш ул Раилнеке була алмый. Егетнең һаманда өйләнгәне юк. Әнә әнисе белән икәү генә яшәп яталар. Институт тамамлап кайтты да район үзәгенә эшкә урнашты. Әнисе Хәдичә апа кемгәдер улым ялгыз калыр бугай. Һаман Ләйсәнне оныта алмый дип сөйләгән. Ләйсәнгә үпкәләп сөйләгән. Ул укуын тамамлый алмады шул. Туйдан соң Камил институт турында авыз да ачтырмады. Мин сиңа кибет салып бирәм, шунда эшләрсең диде. Сатырга яратмый Ләйсән. Һәр кичне кибет ишеген Раил ачып кергәнгә генә түзә. Бүген ул бусагада күренгәндә кибеттә берәү дә юк иде. Сирәк була мондый көннәр. Үзгәрдең әле син Ләйсән. Бөтенләй елмаймайсың. Әллә инде берәр нәрсә булдымы? Сиңа гына шулай тоеладыр. Мин бала көтәм, иртәгә абортка барам, ирем аның тууын теләми, дип әйтеп булмый бит. Камил, балаңны төшер дигәннән бирле инде 2 атна елмайганы юк шул. Иртәгә кичкә бәлки җондагы сызлау бераз узар. Мин сине беләм бит инде Ләйсән. Ир үлчәү янындагы тәлинкәдән аңа сдачага бирергә дип вак акчалар санаган кибетче хатынның кулына үрелде. Ләйсән, күреп торам ләбаса, син аның белән бәхетле түгел. Нәрсәгә аңа чыгарга ризалашканыңны үзең беләсеңдер. Теләмәсәң аңлатма. Мин күптән кичердем. Китик бергә авылдан. Алсу үз кызым кебек булар. Сине бәхетле итәсем килә. Мин инде бер кашанда бәхетле булмам. Урамда сөйләшкән тавышлар ишетелде. Кемдер кибет ишеген киереп ачты. Синдә дөге бармы ул Ләйсән? Ризедада бетеп киткән икән. Сүзләре өзелде. Яңа гына Раилга әйткән сүзен эштән генә тагын бер кабатлады да сискәнеп китте. Мин инде бәхетле була алмам. Район больницасына аны ирилтеп куйды. Алсу әле алар киткәндә йоклап калды. Ул уянганча әтисе кире әйләнеп кайтып та җитәчәк. Йоклауы әйбәттә әле, әнисенең елап кызарган күзләрен күрми. Тагын ни булды сиңа дием дип аптыратыр иде. Бигрәк сизгер бала шул. Кечкенә булса да, кәефеңне күзләреңнән карап белә. Аннан үзе дә борчыла башлый. Тизрәк узсын иде инде бу көн.
Кичкә буларның барысы да артта калгач, җиңелрәк булыр кебек. Карыныңда бер кайчан тумаячагын белгән баланы йөртүдән дә авыры юк икән. Аларны районның төрле авылларыннан бала төшертергә килгән 5 хатынны айрым палатага урнаштырдылар. Ләйсән 3нче булып кирде. Ул кергәч кенә табибны телефонга чакырып алдылар. Шәфкать туташы салырга дигән уколын тотып, хатынга арты белән тәрәзәгә борылып басты. Көчен җыеп, инде ничә көннәр күңелендә йөргән сорауны бирде Ләйсән. Ә аның кызма, малаймы икәнен белергә буламы инде? Сиңа хәзер барыбер түгелмени? Әйе, шул. Мәгънәсезрәк сорау булды. Аны белүдән хәзер инде ни үзгәрә? Наркозды бөтенләй йоклатмый, авыртуны сизмәсәң дә тавышларны ишетеп ятасың дигән иде палатадагы хатыннар. Дөрес әйткәннәр бугай. Каядыр йөгерде дә йөгерде Ләйсән. Әллә аяклары җиргә тимичә очты гынамысың? Соңгы вакыт гел төшенә кергән урман иде бугай. Һаман шул кызын эзләве иде. Тик кызы артыннан барып кына җитмәде, тагын тапмады. Син наркоздан айныганчы гел еладың, гел кызым, кызым дип кабатладың. Әллә кыз теләгән идеңме? Диде палатадагы хатыннар соңыннан. Төш вакытында яңгыр башланды. 5 хатынның 5-се өчен дә авыр көн инде төгәлләнгән иде. Һәркем үз урынына ятып, яңгыр тавышы астында йокыга китте. Табиб тагын бер кат караячак һәм бар да әйбәт булса, кичкә таба өйләрегезгә кайта аласыз диделәр. Машинага чыгып утыргач, Ләйсән Камилнең йөзенә күтәрелеп карамаска тырышты. Ире, хәлең ничек? Дип сорар дип көткән иде. Сорамады. Алсу кайда? Кибеткә ипигә барам дип калды. Яр буеннан барма димәдеңме? Юк. Башка сөйләшмәделәр. Яңгыр яуды бит. Аягы тоеп, бала ярдан төшеп китмәсен тагын. Аларның авылын кичкенә генә елга 2гә айырып тора. Суы бик аз, каз үрдәккә җитәрлек кенә. Таудан төшеп елга аша салынган күпердән чыккач, озын урам эченә кирип китәсең. Ләйсәннәр аның аргы очында ук яшый. Йортлары елгага карап салынган туры озын урамның бер очында Резеда кибете, икенче очында аларныкы. Ләйсәннең бүген кибетне ачмавын әби-шәби яратып бетермәс инде. Шул яңгырда теге очка ук йөрттең диярләр. Берәр нәрсә булды микән соң? Габдулла абыйлар каршында яр буенда кеше җыелган. Камилнең машинасын күргәч, берничә ират туктарга дип аңа кул булгады. Ир тизлекне кирнәйтте. Токтама, зинһар. Берәүне дә күрәсем килми. Арттан нидер кычкырып калдылар бугай. Камил аны капка төбендә төшерде дә кире борылды. Мин барып әйләнеп килем әле. Ләйсән өйгә табатлады. Ул әле берни дә белми иде. Кызының кибеттән чынлап та йортлар ягыннан түгел, яр буендагы сукмактан кайтканын да, аягы таеп текә ярдан суга төшеп киткәнен дә, аның хәтта авызына үзеп капкан ипиен шәйнәп бетергә өлгермәвен дә, капкасын ачып кергән бу йортта үзен инде берни бәйләп тормавын да белми иде. Кадерле дусларым, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Булганына шөкер итеп, кушканнарын үтәп, тыйылганнарыннан тыйылып, исән-сау яшәсәк иде. Иң изге теләкләр белән Гүзәл Яппарова.